Havalarda тибрәлгән кышларның да, тимер канаты белән күкне иңләгән самолетларның да үз юлы. Һәм һәрберсенең артыннан якты бер моң булып үзенчәлекле эз кала. Гаилә тормышы да шулай ук. Без бүген самолетларга азмы күпме нисбәте булган Әдилә һәм Данир Гыйниятовлар очкышының кайсы юнәлештә нинди гамәлләргә таба юл алуын ачыкларбыз. Зәңгәр күкләргә шелтәр сыман үрелгән юлларны бала чакта күзәтеп хыялланмаган кеше сирәктер. Хәер, буй җиткергәчтә ниндидер якты уйларга этәрә бу кояшлы эзләр. Шәмәрдәндә туып үскән Данир атлы егет яшүсмер чорында шул манзарага сокланып туган уйларына ияреп, аларны чынга ашыручы бүген. Һәм төзелеш эшчәнлегендә азмы күпме очкышларга бәйләнеп, махсус очучылар мәктәбен сафка бастыруда катнашуы да очраклы түгел. Бу хыялларга бер адым. Хыяллар булмаса, адәм баласы бит зур эшләргә тотына алмый. Шулай. Менә шушы самолетлар хыялларның бер өлешендә бар идеме? Бар иде. Бу мәктәпне төзегәндә, төзеп бетерсәм, самолет киртергә пилотка өйрәтә башлагачтан укып чыгармын дип хыялланып, йөрим әле һаманда. Әле хыял бар. Хыял бар әле. Гаилә тормышында да бит әле ул. Уйлап карасак, тигез генә эшми бит инде безнең эшкышларда. Я төшеп китә, я менеп китә, я ниндидер крутой пика дип әйтәбез. Шундый вакытлар буламы гаилә тормышында? Була инде. Ансыз да булмый. Шул вакытта штурвалны нык итеп тотып тигезләргә кем иң беренче адым ясый? Әдиләме сезме? Әдилә. Әдилә. Чөнки мин характер шундырак инде. Ниндирәк икән ул? Шундырак. Ныграк. Усалрак. Кырырак. Әйе, кырырак. Әдилә йомшатып җибәрә. Балалар белән дә, аның белән дә сүзгә керешсәк. Очышның тизлеген һәм тигезлеген билгеләп торучы кеше Әдилә булып чыга инде гаиләдә. Әйе. Ан халык Аллаһка шөкер, бик пикелар крутой түгел. Әкренләп кенә тигез бара дип уйлыйм. Гаиләдә тормыш. Катлаулы чакларда очышны җайлаучы хәләлем дисә дә, чынлыкта бу һәр икесенең тырышлыгы, уй уртаклыгы. Әдилә ире нинди генә проектка алынса да, ярдәмгә әзер торучы тәвәккәл ханым. Безнең өчен бик кызыклы тәҗрибә булды дип үзенә күрә бер сәяхәт оештырган очучылар мәктәбенә дә бераз кулы тигән аның. Эшке яктырту дизайны буенча киңәшчеләрнең берсе. Һәм гаилә тормышында кызыклы тагын бер факт. Төзелеш өлкәсенә алар үз йортларын күтәргәч кенә кергәннәр. Нигез кору һөнәри эшчәнлеккә дә бер сәбәп була. Шушы нигездә иҗади шәхесләр яшәгәнлеге капканы ачып керүгә инде тыйымлана. Һәр чәчәкнең, һәр агачның, хәтта һәр ташның да үз урыны Әдилә сездә. Рәхмәт. Ничек өлгереп бетергә менә шушы камиллекне булдыруда? Бу инде бер елда гына ясалган эшләр түгел. Әкренләп агачлар утыртып, шушы әкренләп кисеп, аларны җайлап, караштыргалап яшибез. Йортыгыз сезнең уртак проект идеме Данир белән? Әллә инде синең өлешең күбрәк кердеме дизайнер буларак? Әйе, бу уртак проект. Чөнки әле мин дизайн белән шөгыльләнмим ул вакытта. Безгә тизрәк кирәк. Чөнки безнең торыр йортыбыз монда иске бер йорт алдык без. Ул йортны җимереп аттык тагын. Тиз генә безгә йорт күтәрергә кирәк. Шуңа күрә уртак бер проект таптык тагын тиз генә шуны булдырдык. Ремонт ясаганда, йорт салганда ул барыбер бәхәсле мәсьәлә бит инде. Кемгәдер агышы, кемгәдер кара ышы, андый каршы килүчәнлекләр булмадымы? Юк, безнең ул якта бөтенләй идиллия. Минем ирем миңа тулысынча ышана.
Мин аңар әйтсәм, әйдә болай эшлик, әйдә тегеләй эшлик. Мин сиңа ышанам, әйдә дип мине гел үсендереп тора. Сез беләсезме, мин эшне башлап җибәрәм дә, аннары үзе-үзеннән килеп чыга ул ничектер. Үзе юллап җибәрә. Аллаһ Тәгалә бер юнәлешен бирә инде. Әйе, дөрес. Монсы инде безнең абага сыманнардан. Монсы урманнан барып үзебез алып кайттык. Урманда үскән. Ирем белән, әйе. Икебез бергә. Данирда безгә кушылам дигән сөйләшергә. Хатынның bütün теләкләрен менә шушы дизайн буенча да чынга ашырып бетереп буламы соң үзе? Әллә инде фақат үзенә тапшырасың да үзе генә карап бетерәме? Үзе генә карап бетерәдер күбрәк. Шуңа иштырга тырышабыз. Ышанып тапшырасың инде аңа димәк. Мин синең сүзләрне хатлап куйды. Яра Данир, без әз генә экскурсия ясап алдык инде Әдилә белән. Хатын кызның менә шушы килгән булыша торган кешеләргә, төзүчеләргә дип әйтик, бусын булай эшлә, бусын булай эшлә дип әйтеп торган күргән бар. Ә менә үз кулы белән шушы ташларны, шушы раствор дип әйтәбез бит инде, катнашманы эшләп чыкканны әле бик сирәк күрәдер. Моны үзең эшләгәнсең икән. Узган елны социаль челтәрләрдән карадым. Шушы арт-бетон белән нинди генә матурлыклар ясамаганнарын. Үземнең дә илһам килде. Эшләп карыйсы килде. Эшләп карыйсы килде. Менә тотынып шушы проектны башкарып чыктым. Үзем генә. Малайларны да катнаштырмадыңмы? Юк, малайларны да катнаштырмадым. Чәчәкләрне күбрәк ниндиләренә өстенлек бирәсең, нинди төсләргә? Мин күбрәк ал, кызыл чәчәкләр яратам. Чөнки алар әллә каян күренеп торалар. Ә гаилә тормышы менә шушы якты җете төсләрдәге чәчкәләр кебек башкаларның игътибарын гел үзенә тартып торырга тиеш микән? Әллә инде ничектер үзрәк салмагырак бер агым артында күренмичәрәк торса яхшыракмы? Ничек уйлыйсың? Күренмичә торса яхшырак. Бәхет тотынышлыкны ярата диләр. Без бөтенләй социаль челтәрләрдә үзебезнең тормышыбызны күрсәтмәскә тырышабыз. Бүген фақат безнең гаилә учагы тапшыру өчен менә шундый эксклюзив рәвештә инде Гыниятовлар гаиләсе безгә экскурсия ясый. Шушы хуҗалыкта, шушы ихатада дип әйтик, хәтта менә балконда да бит әле матур итеп бизәкләп куйган. Әдилә, челтәрләрен үзең уйладыңмы? Әйе, бар нәрсәне мин уйладым. Шәһәр җирлеге булса да, тавык чебешендә тотасы икән. Менә шушы җиргә бәйлелек, шушы җир белән эшләргә бәйлелек, ул тәрбиядән киләме? Мин кечкенә чагымда, мин туып үскән йортта әти-әниләр чибиләр дә тотмадылар, бер нәрсә дә асрамадылар. Бу күбрәк күңелдәдер инде. Аннан соң икенчесе балалар күреп үссен дип, балалар эшләп үссен дип, балалар шул бөтен яктан дагы булсыннар дип тырышабыз. Булышалармы соң үзләре? Әйе, булышалар. Рәхмәт аларга. Малайларым минем иң зур булышчыларым. Әниләренең төп ярдәмчесе булган малайларның берсе Илдар, Шаян ТВ каналының алып баручысы. Аның тәүге эшли башлаган мизгелләрендә чыгыш ясап, әле дә аерылгысыз дусты саналган егет. Илдарның инде аның тәҗрибәсе шактый телевидение өлкәсендә. Сорауларга җавап таба алмыйча югалып калган вакытларын күп буламы? Күп дип әйтмәс идем дә, ләкин югалып калганым бар. Кайбер чакта ул була, менә популяр кешеләр белән сөйләшкәндә. Каушыйсыңмы соң камера алдына чыкканда? Хәзер инде юк. Беренче тапкыр килгәндә каушый идем бераз. Ләкин хәзер юк, бер дә каушамыйм. Безне кая чакыралар, без бөтен передачаларга да барайык. Бөтен кая чакыра, шыгыр сөйләргә бөтен җиргә дә йөриек без аның белән. Шулай итеп, әкренләп безне белә башладылар. Кастингка чакырдылар Шаян ТВга. Һәм без ул кастингны уздык. Һәм Шаян ТВны ачканда да Шаян малай ролендә менә Илдар иде. Һәм Шаянны башлап җибәрдек әйе, ачып. Звезда, Шварценеггер, Сталлоне. Самый крутой малай, Эльдар. Гаиләдә тәрбиягә алынган малай да бар, ул Солтан. Менә аның сезнең гаиләгә килеп керү тарихы. Без инде ирем белән өйләнешкәчтән үк бер баланы тәрбиягә алыр юк дип сөйләшкән идек.
Әле үзебезнең балаларыбыз юк иде. Ходай Тәгалә безгә шундый мөмкинлек бирсә, тагын бер баланы тәрбиягә алып, аңа дагын гаилә җылысы, аңа тормышка дөрес юнәлеш, дөрес тәрбия бирә алсак дип сөйләшкән идек, һәм инде бу безнең нәзер булып калды. Шулай ук инде без ирем белән укып чыктык. Тәрбиягә бала алыр өчен. Үзебезнең инде 2 балабыз бар иде. Илдарга 12 яшь иде, кызыбызга 2 яшь иде. Хәзер алсак алабыз, аннарысын инде аласы килмәс дидек тәген, тиз генә бу эшне башкарып куйдык. Султан әйе безгә ошады, беренче күрүдә үк. Аннарысын Илдар белән барып карадык. Илдарга дагы бик ошады. Үзенең исеме Иван. Әмма инде менә мусульманнар йортына килгәчтен, ул инде мусульман исемен сойларга булды. Үзе теләп Султан исемен сойлады. Бик мәгънәле, матур исем сайлап куйган. Ул безнең шундый кеше, ул күбрәк теге бер урында утырырга яратмый. Ул күбрәк йөгерергә, уйнарга, менә теләсә нәрсә эшләргә ярата. Шаянрак инде, бераз шугырак. Шаян. Әни ачуланамысың әзрәк? Әйе, үзгәне бар. Әлбәттә инде. Үпкәләмисеңдер инде? Без менә Султан белән сөйләшкән идек. Мен әйтәм, син беләсеңме, әни сине ачулана, булай гына түгел. Әйтә, әнигә ачулана соң мине. Мен әйтәм, ул сине ярата, ул сиңа яхшылык кына тели. Менә шуннан ул инде үпкәләми башлады. Элек үпкәли иде, нәрсәгә мине нитәләр дип әйтә, ачуланалар. Менә син беренди этлек эшләсәң, сине беркем дә ачуланмаса, син тагын да шул этлекне эшләячәксең. Монда әни бездән ачулангач, бүтән шулай эшләмәячәкбез инде. Үз балаңа катырак итеп әйткәндә ул аңлашыла, ул синең каның. Бу бала ул шит бавыр бит инде бер уйлаганда. Аның күңеле булай да яралы. Катырак итеп әйтәсе булганда, ничек тыелып каласызмы, әллә йомшаграк итеп җайлап кына әйтәсезме? Төрле хәлләр була, төрле очраклар була. Нәрсә эшләвенә карап. Әмма инде без бөтенләй балалар белән хәзер күбрәк сөйләшергә, күбрәк вакыт үткәрергә бергә тырышабыз. Аңлашырга тырышабыз бер-беребезне. Алар дагы күрәләр безнең яратуны, без аларга бөтен нәрсәне аңлатабыз. Хәтта мин аларны арышсам дагы, алар аңлатам. Нәрсә сәбәбен аңлатып бирәсең. Балалар белән аралашу, аңлашу Гыниятовларда уртак мавыгу, кызыксынулар аша үрелә. Эшнең нинди генә кызган чагы булса да, җай табу яклы алар. Дөрес, һәр вакыт көйләнү барып чыкмый. Әмма табигатькә чыгарга, Илдар инде профессиональ рәвештә мавыккан тенниска барырга һич иренмиләр. Ничек әтигә каршы уйнавы? Илдар. Шәп. Мен әти белән уйнарга ашый. Илдар теннис белән шөгыльләнә профессиональ хәзер йөри. Мин вакыт булганда уйныйм малайлар белән. Менә кара каршы уйнадыгыз бит балалар белән. Шушы теннис тубын бик җайлы гына тапшырган кебек каршы якка. Киңәшләрне, теләкләрне балалар күңеленә тиз генә үткәреп буламы? Була. Тиз ишетәләрме алар? Тиз ишетәләр, тыңлыйлар. Тырышалар. Менә шундый ук тизлектә киңәшләр, теләкләр әйткәндә тигез. Ниндидер эш кушканда мәсәлән, ниндидер юнәлеш биргәндә, җәлт кенә эләктереп аласызмы? Әллә инде бер-ике тупны ялгыш кырыйга җибәреп, аннан соң гына төшенәсезме Илдар? Гел төбләкме инде, сәле гелҗикми. Тырышасың инде. Эшли, молодец, булдыра. Бөтен җирдә дәгән илгерә, бөтен җирдә дә булдыра. Тенниска да йөри. Шаянда да бит эшләре күп. Адымнарда да. Султан да булдыра. Теннис уйнарга килгәндә балалар белән эштәге мәшәкатьләрне читкә куеп калдырасыңмы? Әллә инде эштәге мәшәкатьләрне шушы спорттагы фикерләү белән ничектер тизрәк җырып чыгасыңмы? Эштәге бөтен булган
проблемаларны читтә калдырып, рәхәтләнеп уйныйбыз. Онытылып. Онытылып уйныйбыз. Ну, онытыла беле үзе бер сәләт инде ул. Әйе. Гаиләнең бар мәшәкатьләрдән арынып, яратып башкара торган тагын бер традициясе бар. Ул да булса, якшәмбе көн ир-атлар учакта ризык әзерли. Берләштерә торган бу эштә кызлар иркә гөлдәй сыйланучы ролендә. Нәрсә әзерлибез бүген? Бүген үрдәк кыздырабыз тандырда. Тандырда. Әйе, үрдәк кыздырабыз. Менә шушы ут кебек кызган вакытлар, яшь вакытлар дип әйтәбез бит инде. Әйе. Әдилә белән танышкан вакытларны искә алыйк әле. Кышкыны бик суык көнне таныштык без белән. Узакта үтмәде вакыт, ярты елдан без өйләнештек, никах укыттык. 11 классны бетергәчтен үк. Данир инде укып бетергән иде. Ул үзе эшли иде, шуңа күрә мен инде семьямны алып бара алам дип өйләнергә булды. Бер күрүдә күңел салган кеше дип әйтеп буламы? Шулай. Бер күрүдә. Кайсы сыйфатлары сине җәлеп итте? Минем җанымны ярты икән сиздем. Ике арадагы самими вакытта башланган 18 яшьлек, әле яшьлекне чәчәк аткан мәле дип әйтәбез бит. Шушы хисләр сакланамы? Алар хәтта хәзер ныгайды дагын шикеллек. Чөнки без бер-беребезне хөрмәт итәбез. Бер-беребезгә юл куя беләбез. Бер-беребезне ишетәбез. Без бер-беребезне тыңлыйбыз. Без бөтенләй бер төрле музыка яратабыз. Без бер төрле кино карыйбыз, яратабыз. Безнең хәзер икебезгә бер тормыш. Әйелаган чаклар буламы? Әлбәттә, була, күңел туган чаклар. Но хатын-кыз нәрсәгә җылый да аңа нары җиңелрәк булып китә. Шуңа күрә бик авыр чактадыр инде. Әле соңгы тапкыр кайчан җылаганымны искә төшерә алмыйм. Әлхәмдүлиллах. Сынам дигән чакта да нәрсә көч бирә сынмыйча калырга, кул селтәмичә, тагын башны югары тотып алга барырга. Аллага тапшырдым дигән дә китәм. Алга таба барам шулай. Аллага тапшырдык дип әйтәм дә китәм. Шул Аллаһ Тәгалә генә булышадыр инде. Шул дин булыша, Аллаһ Тәгалә булыша. Маринатлап куелган үрдәкне ничә сәгатькә куябыз инде? 1 сәгатькә. 1 сәгатькә терә кирәк. Хуҗа кеше тирләп пешеп учак янында кайнашканда, кызлар да өлешсез калмады. Кул астында булган ризыклар белән бакчада үскән нигъмәтләрне кушып, салаты да бизәп куелды. Ике инесенә терәк булган Әдиләнең уңганлыгы кызы Әмирәгә дә күчкән. Абыйларыннан үрнәк алып, кечкенә хуҗабикә әнисенә булышырга дип яныннан да китми. Әле үзе яраткан баллы эчемлек рецепты белән дә бүлеште. Хәришкә дә Әмирәне менә шулай үз яныңа ризык әзерләгәндә катнаштырырга тырышасыңмы? Әллә үзем эшлим, читтә тор дип әйтәсеңме? Юк, әгәр дигән баланың кызыксынуы булса, без әлбәттә ул кызыксыну үсендереп җибәрергә тиешбез. Кызыксынуларын балаларның. Чәчсә дә, түксә дә Әлбәттә. Ачуланмыйсың инде. Әлбәттә, теләге булса, ул аңа шушы эшне башкарып чыгарга ярдәм итәргә кирәк. Хош исле, тәмле, битнекле эчемлек безнең әзер булды. Барда әзер. Барда әзерме ни? Төрле проектларны, йөзләгән йортларны инде планлаштырып эшләп тә, мондай йортка килгәндә фақат үзебезнекен генә башкардык дип әйттеләр Гениятовлар һәм менә шушы үзләренең күңел җылысын салып, һәр кирпешенең бәясен белеп, кыйммәтен белеп салынган йортларына безне бүген кертеләр. Кайсы гына һөнәрне алсак та, баланың бәләкәй чакта менә теге яки бу һөнәргә кирип китәрен әзрәк чамалап була дип әйтәләр. Без шатындан шуны мудыклыгына, тырышлыгына, легердән кичкенәгә тырышы, нинди эш курсак шуны эшлидер. Аңгырашмыйча, ике тапкыр әйтмичә, сразу эшләп тырышлыдыр эшне. Гаиләдә 3 ир бала булгач, әле ул өлкәне, Әфләр апа, юл ярып баручы да була бит әле ул бала. Инде кәшләренә. Бәләкәйдән шулай юл ярып бардымы?
O bizden bik süs tırnavıcı buldu. Менә шунысы рәхәт без аны белмәгәнбез дә үскән вакытта аңа бер сүз әйтсәң хәзер эшләп куя торган булган ул. Без аны икенчеләре, өченчеләре үскәч кенә аңладык Данирны ни дип булганын. Андарысын бөтен эшкә дәгән колы ятадыр янын. Сыерлар асрап торган вакытта пешәннәр әзерләп, пешәннәр чабып, абзарлар чистартып, тирисләр чыгарып, шулай итеп эшләп үскән малай. Оныклар кайталармы соң, булышалармы? Чөнки оныкларның да эше күп бит әле монда. Аныклар кайталар, алар эшлин дип кенә торалар. Аларга эш табып бетереп булмый. Җиткереп булмый аларга. Алар кайталар, бик рәхәтләнеп уйнап китәләр, булган эшләрне эшләп китәләр. Балыкка барып кайталар. Балыкка баралар. Бабай елда балыкка параларны. Специаль барам балыкка. Паркларга пара, Сабаның районында безнең хайрама яхшы парклар бар икән. Гаилә паркы да бар бит анда. Менә шунда бик каты уйнап кайттылар әле быел. Барыбыз да яраткан Шаян каналы ачылган вакытта Илдар инде анда Шаян малай ролендә безнең җитәкчелеккә дә ишекләрне ачып җибәрде. Беренче көннәренә шушы канал белән бергә үсте дисәк тә була. Һәм бу иң беренче чиратта әти-әнинең һәм балалар бакчасындагы тәрбияченең дә хезмәте керми калмагандыр. Илдар килгәндә чын татарча дөрес итеп сөйләшә торган малай иде. Һәм балалар белән сөйләшә башлагач бит инде ул бер-берсеннән күреп миңа сеңле кирәк, миңа энекәш кирәк дип сөйләштек тә шулай. Аннан соң Роберт Миңнуллинның энекәш кирәк миңа дигән шигырын өйрәттек без Илдарга. Ул аны шул кадәр матур, шул кадәр сәнгатьле, шул кадәр менә җанга үтеп керерлек итеп сөйләде. Һәм менә шушы шигыры белән ул бөтен кем генә керсә дә, кая гына барсалар да шушы шигыры белән күтәрелеп китте дип әйтәсем килә минем аны. Теләк буларак та яңгыраган булып чыга бит әле. Энекәш кирәк миңа. Бик дөрес, энекәш тә булды, сеңелкәш тә булды, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Элек укый белмәгәч, әни миңа сөйләп тора иде, ә мин аның артыннан кабатлап тора идем. Шулай итеп өйрәнә идем. Укырга өйрәнгән инде монсы, бәләкәй чакта. Өйрәнгәнчә. Күп вакыт китә Илдар белән башта өйрәнергә, аннан соң аны йөртергә бик күп вакыт китте. Хәзер инде ул үсте, үзе йөри, үзе өйрәнә. Хәзер инде миңа җиңелрәк. Үзе җайлаша, инде әзер тапшыруларны гына карый инде, әти белән әни дип. Менә шушы графикны киләү, телевидениедагы съемкаларыңда бар, тренировкаңда бар бит әле, мәктәптә дә укыйсы бар. Шушы графикны үзең килисеңме? Мин күбрәк әни белән сөйләшәм, кайсы көннәрдә нәрсә булсын диеп. Менә үзара сөйләшкәндә дә әле Флора ханым әйтә, авылга кайткач хәтта безне дә иртәнге аш белән сыйлыйлар әле алар, малайлар безне, кызлар кебек ди. Нинди була сезнең иртәнге ашыгыз, оныклар кайткан мәлдә? Иртәнге ашка барын да әзерләп бир куям мин аларга өстәлгә. Помидорын, сырын, колбасасын, батонын, йомыркасын, алар һәр берсенә төрле итеп әзерлиләр. Аш суга Илдарның кулы бик ята дип без аны сынап торабыз. Әтидән өйрәнгән инде монысына. Менә якшәмбе көнне шундый матур традиция, иратлар безнең йортта ризык әзерләде. Үзегез үк әйтеп куйдыгыз һәм безнең үрдәкне дә ялт итеп кенә пешереп алды бит без съемкалар белән кайнашкан арада. Хуҗа кеше. Ризыкның тәме, табынның яме, ул әлбәттә менә шушы бисмилла белән пешергән ризыкта булса, аннан соң табын артында сөйләшер сүзең дә булу кирәк бит әле. Дөрес шулай. Бер-береңне аңлашып, бер-берең белән сөйләшеп. Сөйләшәбез, сүз белмәй. Сөйләшәбез. Сөйләшер сүзең булу дип мин инде юкка гына әйтмәдем. Менә бу табын артында гына түгел, гомумән кара-каршы хәбәрләшер, сиреңне сөйләр кешең булу үзе зур сөйнеш бит инде, зур бәхет, зур дәүләт Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән. Чөнки шушы ыгы-зыгылы ниндидер югары очышларда булган дөньяда без кайвакыт гап-гади сүзләргә вакыт таба алмыйбыз. Кайвакыт рәхәтләнеп бер чынаяк чәй алдында сөйләшергә җай таба алмыйбыз. Менә сезнең гаиләдә шушы чәйне эчәргә дә вакыты табыла икән. Сөйләшергә дә, чөнки без моңа инәһендек Әдилә белән кара-каршы Алмагач күләгәсендә дә утырып алдык. Данир белән дә тандырда тәмле ризыклар пешердек. Һәр вакыт сөйләшер сүзләрегез һәм сезне ишетер, тыңлар газиз якыннарыгыз.
булсын янәшәдә. Бик зур рәхмәт сезгә. Никадәр тыгыз булса да вакытыгыз, җаегыз, шушында тыныч кына безне кабул иттегез. Инде без шаяннар турында да сөйләштек, балалар тәрбиясе турында да сөйләштек. Шушы сөйләшүебез сезнең гомер юлы дигән эшләрегездә, мөхтәрәм тамашачылар, урынлы һәм кирәкле сүз булып яңгырар дип өметләнеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт.